Anne benim staj iki жерде эшлейм. Кайда? На статикта. Мен балаларны укытам. Мәктәптә дә укытам. Тагын кайда эшлисең? Тагын аларны эшләтәм. Икенче җирдә кая эшлимисең? Икенче жердә сәхнәдә Эшлисең анда? җырлыйм. Җырлыйсың? Ә син балалар белән эшләргә яратасыңмы, кызым? Минем садигым барып килерсең. Кемне алып килим? Балаларны. Нинди балаларың? Ой, туачак балаларны. Туачак балаларым. Мин тагын туамыни балалар? Тусын ник, алар бит барыбер загусәгә.